Allahu Akbar, Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض والإنس والجان وانطلق لسان الإنسان بأنواع الفصاحة والبيان وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق وموعظ آية القرآن وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه في كل حين وزمان. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله ونفسي أولا بتقوى الله، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. Раббыбыз Аллаһка барча олуглауларыбыз, хәмд, шөкраналарыбыз, зикер, гыйбадәтләребез барчасы да аңарга булса иде. Пәйгамбәребезгә Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салават һәм сәламнәребез булса иде. Аллаһ Раббыбызга иман китердек. Ла илаһ иллаллаһ дип чын күңелләребез белән иман китереп әйтәбез. Һәм инде шулай ук Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә Аллаһның илчесе буларак иман китердек һәм әйтәбез: Мөхәммәд Расулуллаһ. Инде Раббыбыз безгә шушы иманыбызны иманыбызны югалтмыйча, иманлы тәүфик һидаяттә гомер кичерергә Аллаһ насыйп әйләсен. Инде шушы мөбарәк булган, хәерле булган җомга көннәребез мөбарәк булсын. Ягъни мөбарәк дигән сүз нәрсә? Ул бәрәкәтле булсын. Ягъни шушы җомга көненең дәрәҗәләренә, фазыйләтләренә ирешердәй итеп, хәерле итеп үткәрергә Аллаһ безгә насыйп әйләсен. Һәм инде чыннан да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм үзенең мәшһүр хәдисендә әйтте, ягъни безләр өчен, адәм балалары өчен ая кояш чыга торган иң хәерле көн, ягъни дөньябыз өчен дә, ахирәтебез өчен дә иң файдалы көн, ул да булса шушы җомга көнедер, диде. Һәм инде Раббыбыз безгә шушы җомга көненең фазыйләтләренә, дәрәҗәләренә ирешергә Аллаһ та насыйп әйләсен. Һәм инде шушы җомга көненең олуг бер гыйбадәте җомга намазына килдек. Инде шушы җомга көненең олуг бер гыйбадәте шушы җомга җомганың хөтбәсен тыңларга дип килдек. Инде чыннан да, инде Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә шушының турында нәрсә диде? Аллаһ Субхана Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "И иман китергән бәндәләр, ашыгыгыз, әгәр дә җомга көнне чакырыласыз икән, ягъни гади генә әйткәндә беләсез икән җомга турысы килеп җиткәнен, ашыгыгыз Аллаһны зикер итәргә. Аллаһны зикер итәргә ашыгыгыз, дөреслектә ул сезгә хәерлерәктер, дөньялагызда булган, сез дә хәтта файдалы дип тапкан эшләрегезгә караганда да хәерлерәктер, диде. Һәм инде чыннан да Аллаһны зикер итү ул нәрсә? Шушы җомга намазларына килүләребез, җомга намазын укуыбыз һәм инде шушы җомга намазында Аллаһны зурлый-зурлый хөтбәләрне укып, инде вәгазьләнүебез, инде шушы Аллаһ Тәгалә каршында изге бер җомга көненең олуг бер дәрәҗәле бер гамәледер. Инде Аллаһ Субхана Тәгалә безгә шушы җомга көненең инде хәерле фазыйләт дәрәҗәләренә ирешергә насыйп итсен. Аллаһ безне иман тәүфиктан аермыйча, исәнлек-саулыкта хәерле гомер кичерергә насыйп әйләп, ике дөнья бәхет-сәгадәтенә ирешергә насыйп әйләсен. Инде, хөрмәтле дин кардәшләрем, әй, чыннан да, әгәр дә без шартлы рәвештә динебезне карасак, динебез ул өч өлештән торадыр. Ягъни дин дигән вакытта, әйе, ул бер бөтен булса, әмма ләкин шартлы рәвештә без аны карыйбыз өч өлешкә бүлеп. Аның беренчесе иман, игътикад, ышану булса. Ягъни ул да булса адәм баланың, адәм баласының Аллаһны тануы, Аллаһка иман китереп, Аллаһның барча исем-сыйфатларын белеп, Әйе, Раббым мине юктан бар кылды, миңа шушы тормышымны бирде, шушы гомеремне бирде. Әйе, Аллаһ Раббыбыз барча әйбергә кодрәтле, Аллаһ Тәгалә үзе хисап кылучы, Аллаһ күрүче, Аллаһ ишетүче, Аллаһ белүче һәм дә инде шушы барча иманыбыз дөрес булырдай игътикад белән яшәвебез динебезнең беренче өлеше дип инде без әйтәбез. Һәм инде чыннан да иман ул динебез иманнан башлана. Ягъни без Аллаһны танымыйча, Аллаһның барлыгын, берлеген танымыйча, Аллаһның кемлеген танып, аңа иман китермичә, һәм инде Аллаһ Субхана Тәгалә әйткән, Аллаһ Тәгалә бездән кайдадыр таләп иткән әйберләрне кабул итеп иман китермичә, әйе динебезнең, динебез турында сүз дә әйтеп булмас иде. Шуңа күрә динебезнең шартлы рәвештә иң зур бер өлеше һәм инде динебезнең башы ул безнең иманыбыз, ул безнең инануыбыз, ул безнең игътикадыбыздыр. Шушы тормыш итүебез дә безнең иманыбыздан торадыр. Һәм дә инде динебезнең икенче бер баскычы һәм дә инде икенче бер өлеше ул да булса Аллаһның шәригатыдыр. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең биргәннәре шушы дине, дине һәм Аллаһ Тәгаләнең безгә шушы тормыш итү рәвешен нинди рәвештә булырга тиеш һәм нинди рәвештә сез гыйбадәт кылырга тиеш, ничек без Аллаһның ризалыгына нинди рәвештә ирешергә тиеш һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә без ничек ирешергә тиеш дигән мәсьәлә ул да булса динебез шәригать дип атыйбыз. Һәм инде чыннан да инде Аллаһка иман китереп, Аллаһны барлыгын, берлеген танып, әгәр дә син Аллаһның кушканын үти алмыйсың икән, әй Аллаһ Тәгалә кушканнарын үти алмыйсың икән, әй Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәң нинди булыр? Чөнки син Аллаһны таныдым дип әйттең, әмма ләкин Аллаһның кушканын үти алмадың, Аллаһ Тәгаләнең тыелганнарыннан, Аллаһ Тәгалә сиңа тыйган гамәлләрдән тыела алмадың, әй шушы рәвештә Аллаһ каршында дәрәҗәң нинди булыр микән? Хәтта Аллам сакласын, инде шундый дәрәҗәгә җитергә мөмкин. Ягъни ул сине хәтта шушы иманыңнан да мәхрүм итәргә мөмкин. Ягъни гамәл кыла алмавың, гамәлсезлегең, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үти алмавың, инде ул сине хәтта кайдадыр шушы динеңнән дә ваз кичтерергә мөмкин. Һәм инде бу чыннан да шартлы рәвештә динебезнең икенче бер олуг бер өлеше. Ягъни иман китердек, Аллаһны таныдык, Аллаһ Тәгалә каршында игътикадыбызны булдырдык. Һәм инде шулай ук шушы иманыбызга таянып, Аллаһның әйткәннәрен кабул иттек. Ул да булса безнең инде мөселман бәндәсе ахыргы шушы өммәтебезгә җибәрелгән пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләм алып килгән динне кабул иттек, Коръәнне кабул итеп, шушы Коръән белән гамәл кылып инде яшибез дип әйтәбездер. Һәм дә инде җәмәгать динебезнең өченче бер олуг бер өлеше шулай ук. Һәм дә инде динебезне шушы өлештән башка һич тә күз алдына китереп булмый, ул адәм баласының әхлагыдыр. Һәм инде чыннан да әхлак ул нәрсә соң? Әйе, әхлак дигәч, инде без аны күз алдына дөрес аңлыйбызмы, дөрес күз алдына китерәбезме? Әхлак ул нәрсә, җәмәгать? Әхлак ул адәм баласының иң беренче чиратта үз-үзен гамәли яктан, ягъни сүзе белән, куллары, аяклары белән, ягъни шушы гамәли мөгамәлә ягыннан, ягъни шушы диненең, иманының, шәригатенең әйе тыштагы чагылышы ул аның әхлагы дип әйтәбез. Ягъни бу чыннан да җәмәгать, ягъни без әйтәбез, дин ул иманнан булса, шәригатьтән торса, һәм инде шулай ук әхлагыбыздан торадыр. Инде шуңа күрә дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм үзенең бер олуг бер хадисендә нәрсә диде? Әйе, мин шушы җибәр җир, җир йөзенә, ягъни шушы җир йөзенә Аллаһ Субхана Тәгаләнең җибәрүнең олуг бер хикмәтле бер максаты нәрсә? Ли утаммима макаримул әхлак. Ягъни мин яхшы, дөрес булган әхлакны дөресләр өчен, ягъни аны тәмам кылыр өчен, аны инде яхшысыннан яманны аерып куер өчен шушы дөньялыкка җибәрелдем диде. Әйе, күп очракта без аңларга мөмкин әхлак динебез килгәнче булмаганмыни? Әйе, әхлак дигән сүз, әйе ул булган, инде ата, атабыз Адәм белән анабыз Хавадан алып, гомумән, адәм баласы дөньялыгына килгәннән соң, ул инде нинди дә булса әхлакта була. Ягъни аның нинди дә булса әхлагы була. Ә инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шушы әхлакны безгә дөреслеген, әйе, кайсы әхлакның яхшы һәм кайсы әхлакның начар икәнлеген аңлаттыдыр. Һәм инде чыннан да шушы хадистән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйткәнчә, ягъни мин шушы әйе дөрес булган мәкаримул әхлак, ягъни яхшы булган, иң хәерле булган әхлакны тәмам кылыр өчен, ягъни кайсыды яхшы, кайсысы начар икәнлеген аңлатыр өчен җибәрелдем, диде. Шуңа күрә дә, җәмәгать, инде әхлак дип әйткән вакытта, ул да булса, ул инде начар әхлак була, яки дә булмаса яхшы әхлак була икән. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шушы әхлак турында нәрсә диде? Ул да булса кыямәт көнендә, кыямәт көнендә адәм баласының әйе үлчәүдә, мизанында иң авыр, ягъни иң дәрәҗәле, иң әҗерле, Аллаһ каршында иң хәерле әйбере ул да булса аның әхлагы булыр дигән. Һәм инде хөрмәтле дин кардәшләрем, ягъни күп очракта менә бу әйберне кайдадыр аңлау җитми. Ягъни без инде әйе иман китердек, әйе намаз укыйбыз, ураза тотабыз дип, гамәли яктан инде ниндидер бер әхлагыбыз булса да, әмма ләкин күп очракта онытып җибәрәбез кайдадыр Аллаһның хакын, кайдадыр бәндәнең хакын, кайдадыр хәтта үзебезнең хакны онытып, начар әхлакка ияреп китәргә мөмкинбез. Әмма ләкин без, җәмәгать, шушы динебезнең яхшы дип әйтелгән, хәерле дип әйтелгән әхлагында булырга тиешбездер. Һәм инде моннан чыгып әйтергә кирәк, әйе, әхлак ике төрле була икән. Ягъни ике төрле була нәрсә? Адәм баласы яхшылыкка, яхшы әхлак, холык иясе яки начар әхлак, начар холык иясе булырга мөмкин икән. Һәм инде бу очракта адәм баласы үзен инде тәрбияләргә тиеш. Ягъни ул шушы Аллаһ каршында аның холкы, ягъни иң беренче чиратта Аллаһ белән үз-үзен тотышы ни дәрәҗәдә икән. Ягъни ул Аллаһ Тәгалә каршында Аллаһка хыянәт итмиме? Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген танып яшиме? Аллаһ Тәгаләнең каршында ул аңа инде монафикълык дип әйтик, тәкәбберлек дип әйтик, шушындый сыйфатлар булдырмыймы? Ягъни үз-үзен шушы әхлакта тотмыймы? Инде иң беренче чиратта ул шушыны карарга һәм инде үзендә тәрбияләргә тиештер. Һәм инде икенчедән, ул инде үзенә карата Аллаһ Тәгалә каршында аңа Аллаһ Тәгалә хакын биргән тәненең, җанының шушы барча әгъзаларының инде хакын биргән, шушы хакны ул үтиме? Ягъни ул инде начар әхлак белән үзенә үзе зыян китереп йөрмиме? Ягъни иң беренче чиратта адәм баласы шуны уйларга, фикерләргә тиеш була. Һәм инде шулай инде яхшы әхлак дигәндә, ул үзенең тормыш иткән, хәзерге вакытта аның янында, якын тирәсендә яки шушы яшәгән җәмгыятендә инде ул үзен башкалар белән нинди мөгамәләдә тота, нинди әхлакта тота, ягъни ул шуны уйлыймы, фикерлиме, ягъни шуның турында инде уйлау, фикерләү инде мөселман бәндәсенә кирәк була. Хәтта, җәмәгать, монда әхлак дигәндә эчкәре, әгәр дә инде югары, дөрес әхлак дигәндә хәтта ул хәтта инде хайваннар белән, табигать белән, ягъни аның карашы, аның әхлагы нинди дип инде әйтергә кирәк. Һәм инде чыннан да, җәмәгать, ягъни динебезне күз алдына китергәндә, әхлаксыз күз алдына китереп булмый. Ягъни адәм баласының яхшы әхлагы булмый торып, әйе, аның дине камил булмый. Әйе, адәм баласының әхлагы, үз-үзен тотышы Аллаһ белән, үзе белән, якын туганнары кешеләр белән, җәмгыятьтә яки дә булмаса хәтта табигатьтә һәм инде кечкенәме, зур булган әйберләр белән үз-үзен тотышы дөрес булмыйча торып, инде Аллаһ каршында аның иманы дип әйтик, ягъни аның дине дип әйтик, һәм инде гомумән аның мөселманлыгы камил булмаска мөмкин икән. Шуңа күрә дә, җәмәгать, инде безгә шушы әхлагыбызны һәрвакыт дөрес тәрбияләп тотарга кирәк. Ягъни әхлакны аны ничек булдырып була? Ягъни кемдер әйтергә мөмкин, әйе, әхлак ул була яки булмый, аны инде бирсә бирелә, бирмәсә юк дип. Юк, җәмәгать. Әхлак ул инде үзебездән инде кәсеп итеп ала торган әйбер икән. Әхлакны булдырып була бары тик үзебезне тәрбияләү юлында. Ягъни без инде ирме без, хатынмы без, баламы без яки дә булмаса кечкенә кешеме без, ягъни нинди генә дәрәҗәдә, нинди генә әйе рәвештә яшәсәк тә, нинди генә үзебезне дөньялы яктан, ягъни хәтта без ниндидер бер түрәме, яки дә булмаса без ниндидер бер сәүдәгәрме, яки гади кешеме, ягъни кем белән нәрсә булса шөгыльләнсә дә, әмма ләкин Аллаһ Субхана Тәгалә каршында без үзебезне һәрвакыт тәрбияләү кирәк буладыр. Ягъни менә бу тәрбия дигән сүзне инде әхлак белән бер рәттән карарга кирәк. Һәм инде тәрбия дигәндә, инде бала чакта, ягъни адәм баласы дөньялыкка килеп, аңа акыл кергәч, Инде без аңа шушы тәрбияне бирергә кирәк. Ягъни инде кайдадыр ата-ана, кайдадыр укытучы, остаз шушы тәрбияне бирсә, әмма ләкин җәмәгать мәктәпләрне укып бетергәч, әйе, инде без инде үзебезне тәрбияләүдән туктадыкмы дип әйтергә буламы? Юк, җәмәгать. Безгә барыбер тәрбия кирәк. Һәм инде бу тәрбияне иң беренче чиратта без үзебезгә үзебез бирергә кирәк. Һәм инде шушы динебезгә ияреп, инде шушы дин юлында, ә инде хәерле имам булган, әйе, шушы дин юлында безгә үрнәк булган Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә ияреп, һәм инде шушы Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә ияргән яхшы бәндәләргә ияреп, үзебезне тәрбияләү тиешле буладыр. Шуңа күрә дә, җәмәгать, инде яхшы ях яхшы әхлак иясе булу инде безне дөньялыгыбызда да, ахирәтебездә дә инде бәхетле итәдер. Инде күз алдыгызга китерик, җәмәгать, Әхлак дигәч, ул нәрсә? Инде үзебез дә яратабыз яхшы холыклы бәндәне. Тормыш иткән вакытта да яныбызда яхшы әхлаклы бәндә булуын телибез. Һәм инде эш иткән вакытта да яхшы әхлаклы бәндә булуын телибез. Ягъни тормышыбызда да, эш иткәндә дә яхшы әхлаклылы бәндәне өмет итәбез. Шуңа күрә дә, җәмәгать, иң беренче чиратта, инде ул безгә дөньялабызның бәхет-сәгадәтедер. Ягъни бәндәнең яхшы әхлакта булуы, ягъни аның дөрес әхлакта булуы иң беренче чиратта дөньялыгына бәхет-сәгадәт китерәдер. Ягъни дөньялыгына бәхет-сәгадәт китерәдер. Ягъни, җәмәгать, инде күпме мисаллар, күпме инде без күргәнебез бар, әдәпсезлектә, әхлаксызлыкта йөреп, инде үзләренә дөньялыгында күпме зыян китергән бәндәләрне күргәнебез бар. Бу, җәмәгать, ачык мисал түгелме? Әй, бу ачык мисал түгелме, әхлаксыз булып, ягъни шушы үз-үзен, инде кеше хакына кереп, Аллаһ хакына кереп, әй, кайдадыр инде ата-анасына ихтирамсыз булып, тәкәбберлектә булып, Аллам сакласын, начар әхлак иясе булып, инде дөньялыгында күпме үзенә зыян китергән бәндәләрне күрмәдекме? Һәм инде күреп үзләребезгә инде без Дәрес алмадыкмы? Әйе, чыннан да бу шулайдыр. Ягъни, әгәр дә без начар әхлак иясе булсак, иң беренче чиратта дөньялыгыбызга зыян китерәбез. Әгәр дә без яхшы әхлак иясе булсак, инде без дөньялыгыбызда хәерле тормыш кичерәчәкбез һәм инде бу чыннан да, әйе, кайдадыр үзебездән тырышлык соралса, әйе, кайдадыр шушы тәрбияләү соралса да, әмма ләкин адәм баласы яхшы әхлак иясе була икән, ул инде дөньялыгында бәхетле булыр. Һәм инде дөньялыгында яшәеше хәерле булыр, һәм инде шушы әхлагы илә ул инде дөньялыгында бәхет-сәгадәткә юл ачыр. Һәм инде, җәмәгать, яхшы әхлак иясе булу белән инде без иң зур бәхет-сәгадәт, Аллаһ каршында олуг дәрәҗәләргә ирешербез. Аллаһ каршында олуг әҗер-савапларына, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, Аллаһ Тәгаләнең әҗер-савапларына ирешербез. Һәм инде без беләбез, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә инде сабыр булучы бәндәләр, әй шөкер итүче бәндәләр, әй гыйбадәттә булучы бәндәләр, ата-анасына ихтирамлы булучы бәндәләр һәм дә башка, башка, башка күп кенә гүзәл әхлаклы булган бәндәләрнең әҗер-савапларын, дәрәҗәләрен күрсәтеп китте. Һәм инде без моны укый-укый һәм шушы Коръәннән, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәдисләреннән шуларны укый-укый күпме Аллаһ Тәгалә әҗер-саваплар вәгъдә иткәнен күрәбез. Ягъни күрәбез һәм инде чыннан да Аллаһ Субхана Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, нәрсә ди? Син шушындый сабыр, шөкер һәм инде яхшы әхлаклы булучы бәндәләрне сөендер, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә инде Аллаһ Субхана Тәгалә Коръән Кәримдә инде аятьләрендә әйтә, сөендер син аларны. Сөендер, әй аларның дөньялыклары да, ахирәтләрендә дә киң күп әҗер-савапларга ирешерләр, ди. Һәм инде чыннан да, җәмәгать, инде гүзәл, яхшы әхлаклы булу безне дөньябызны да, ахирәтебезне дә бәхетле итә икән. Һәм инде бу урында әйтеп китәргә кирәк, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шулай бервакыт сәхабәләре янына чыгып әйтте, нәрсә диде, менә Инде бөлгенлеккә төшкән кешене күрәсегез, беләсегез киләме, ди. Бөлгенлеккә төшкән кеше. Ягъни безнеңчә әйткәндә банкрот дип әйтик. Кайчадыр бөтен әйбере бар иде. Байлыгы да, дәрәҗәсе дә, әй мөмкинчелекләре дә, бөтен әйбере бар иде. Әмма ләкин бер көн килде, бер әйберсез калды. Ягъни шушы малсыз, дәрәҗәсез, ягъни калды, ди. Шуның шундый бөлгенлеккә төшкән инде кеше турында беләсегез киләме, диде. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте, аңлатты, нәрсә диде? Ягъни адәм баласының гамәлләре булыр ди. Ягъни кайдадыр гамәл кылыр, гыйбадәте булыр, хәер-садака биргән булыр, әмма ләкин шушы әхлагы белән, ягъни кайдадыр гүзәл әхлакка ия булмавы сәбәбендә кыямәт көнендә кемнеңдер хакына керүе сәбәпле, кемнеңдер инде малына кагылу яки начар сүзе белән, гамәле белән инде үзенең шушы кеше хакына керү сәбәпле, шушы кылган гамәленең әҗер-савабын, әйе, кире инде алыныр, ди. Һәм инде карар бер вакыт адәм баласы бер әйберсез калыр. Ягъни кылган гамәленең әҗер-савабы калмас. Һәм инде кем ул аның хакына кергән, әйе, шушы хакына кергән бәндәләр үзләренең гөнаһларын аңа бирә башларлар, ди. Һәм инде без менә шушыннан күрәбез нәрсә, җәмәгать, ягъни югары әхлакта, гүзәл әхлакта булу, ул безнең дөньялыгыбызны да, ахирәтебезне дә бәхетле итә икән. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә каршында, инде нинди генә дәрәҗәдә булсак та, нинди генә яшьтә булсак та, ирме без, хатын-кызмы без, әйе, баламы без, олы кешеме без, әйе, без инде ниндидер бер галимме, әйе, югары түрәдәме, яки без инде хәерле кәсеп итүчеме, нинди генә дәрәҗәдә булсак та, инде шушы динебезгә иман китереп, Аллаһ каршында игътикадыбыз дөрес булып, әйе, гамәлләребезне кылып, югары, дөрес әхлак иясе булырга насыйп әйләсен. Һәм инде Аллаһ Тәгалә каршында шушы алган гыйлемнәребез безгә файдалы булып, инде шушы әхлагыбызны дөрес юлда төзәтеп, Аллаһ Тәгалә каршында макталган, Аллаһ Тәгалә каршында әҗерле булган дәрәҗәгә илтә торган инде макталган әхлакка ия булырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Чыннан да, Аллаһ Субхана Тәгалә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм турында да әйтте, Әйе, дөреслектә ул олуг холык иясе иде. Ягъни олы холы олы холык иясе, әхлагы аның бик югары дәрәҗәдә иде, диде. Һәм инде без дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең, әйе, холкына, әхлагына ияреп, Пәйгамбәребезнең инде әйткәннәрен тыңлап, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең эшләгәннәрен эшләп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм сөннәтенә муафикъ булып, инде яхшы, гүзәл әхлаклы булырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Инде Аллаһ Тәгалә безгә, һәрбарчабызга җан һәм тән сәламәтлеге, күңел тынычлыгы, иман байлыгы бирсен. Аллаһ Тәгалә һәрбарчаларыбызга да хәерле гомерләребезне бирсен, дөньялыгыбызда да, ахирәтебездә дә Аллаһ Тәгалә бәхет-сәгадәт Насыйп әйләсен. Кайдадыр ялгыш хаталарыбыз, гөнаһларыбыз булса мулса, Я Раббым дип, Үзеннән кичерү сорап, Аллаһ Тәгалә безне кичерсен, ярлыкасын һәм дә инде шушы җомга көннәребез мөбарәк булсын, Аллаһ Тәгалә кылган гамәл-гыйбадәтләребезне кабуллардан кылсын.